Жаңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Шоуларга мәрхүмнәр белән хушлашырга урын юк. Шәһәрдә матәм залы төзелерме һәм ул кайда урнашырга тиеш? Тукталышлар бар, транспортлар юк. Җиңүнең 40 еллык урамы буенча маршрут булырмы? Яршалы санкцияләнмәгән шүплекләр буенча рейтинг исемлегендә агылы кар нинди куркыныч тудыра? Татарстанда яшәүче тагына 83 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалуда коронавирусның 7 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп 28 гыйнварга Татарстан буенча барлыгы 15790 авыру очрагы теркәлгән. Аларның 12234 терелгән, 96-сы узган тәүлектә. Паспорт өчен фотога төшү таләпләре үзгәрде. Линза пыяласы каралтылган күзлек киеп төшкән сурәтләр кабул ителми. Россиялеләр паспорт өчен хәтта бераз ретушланган фотода тәкъдим итә алмаячак. Шулай ук ияген каплап торган шарт тагып төшкән фотосурәтләрне кабул итмәячәкләр. Форма һәм өске киемнән төшкән фотода тыела. Яңа кагыйдәләр буенча гражданнарга битне үзенчәлекләре үзгәртелгән фотосурәтләр тәкъдим итәргә ярамый. Шалыларга мәрхүмнәр белән хушлашырга урын юк. Наил Мәхдиев белән шәһәр сайтларының берсендә оештырылган туры эфирда хушлашу залын төзү кирәклеге турындагы сорау яңгырады. Исегезгә төшерәбез, 2019 елда ачылган беренче шәхси хушлашу залы шәһәрдәшләребездә канәгатьсезлек уятты. Бер көндә эшләмичә, ул ябылды. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Я уже не захожу, я уже думала стекло чем-нибудь залепить, чтобы только не видеть. Это просто ужасно. Шәһәрдәшебез 17:05 йортында инде 40 елдан артык яши. Бу тормыш түгел, әчен Тәмук ди ханым. Аның тәрәзәләре БСМПның патологоанатомия бүлегенә карый. Анда көн сайын шәһәрдәшләр вафат булган якыннары белән хушлаша. Сейчас шум, гам, вот этот вот летом будет там это все испарение идти. Мы вот каждый раз вот на кухню высажу. Охота, что ли, смотреть на гробы, на все на это. Хотелось бы, чтобы засадили хотя бы около забора. Чтобы мы вот это все вот это не видели. Это же настроение каждый день. Выходишь на балкон, опять то же самое. Поэтому, говорю, нужно так, чтобы это где-то было помимо людей, чтобы люди каждый день не видели это вот прощание. Мондый күренеш башка шәһәрдәшләребезне дә канәгатьләндерми. Өстәвенә күптән түгел морг территориясында кечкенә генә хушлашу залы да эшли башлады. Вот и дети ходят, дети и смотрят. Вот мне недавно только внук с бабушкой, ну, с женой. Магазин, там целая толпа народов стоят. Они же, дети же пока еще не знают, что такое. И не скажут, что там люди умер. Неужели тут помешать, места не найдем? Вот за дорогой там сколько мест, сколько поле свободных стоят. Сколько вот свободных мест. Все выходит у меня и на ту, и на это. У нас и морг, и эти стоянки тут. Это вообще тут У меня желание только переехать из этой квартиры куда-то. Неприятно, наверное, Неприятно, конечно. Шалда сау булашу залын төзүгә карата планнар бар, әмма әлегә килеп туган икътисади вазгыятькә бәйле рәвештә ул туктатып тора. Бу хакта шәһәр мэры Наил Мәхдиев туры линия барышында хәбәр итте. Күп катлы 17:05 йортында яшәүчеләр Зәббистәсе үзәгендә мәтәм залы төзүгә каршы. Берәүләр мондый учреждениелар зират территориясендә булырга тиеш дип саный, икенчеләре аны мәчет һәм храмнар каршында төзергә тәкъдим итә. Шәһәр башлыгы әлеге мәсьәләне 2021 елда хәл итәргә вәгъдә бирде. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Тукталышлары бар, транспорты юк. Җиңүнең 40 еллыгы проспектында маршрут автобуслары йөрүе шәһәрдәшләрнең фикер алышуында кайнар тема булып кала. Биредә җәмәгать транспорты бер кайчанда йөрмәде, әмма аңа ихтыяҗ бар дип саный шалылар. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Җиңүнең 40 еллыгы урамы буенча маршрут транспорты булмаучы авыллар арасында иң фикер алышына торган темаларның берсе булды. Бер районда гына да социаль яктан әһәмиятле 3 объект урнашкан. Чаллы шәһәр суды, экология министрлыгы, әле күптән түгел генә бирде КАМАЗ бус сарае төзелде. Эшчеләргә һәм биргә килүчеләргә транспорттан күчеп утырырга яки такси белән барып җитәргә туры килә. Бу тиеннәр генә тормый. Ну, далековато. Отсюда пошли. Сейчас топали пешком. Маршрутки, потом я из деревни приехала, вот, по пути приехал, потом так заблудились, нашли вот.
Бирде 2018 жылда капиталь ремонт вакытында токталыш павильоннары урнаштырылган. Тик шәһәрдәшләр һаман да аптырашта. Алар белдергәнчә, җыюның 40 елга урамы буенча маршрут транспортын көтүнең мәгънәсе юк. Пешком хожу, это движение женщин. На транспорте. Ну, если нужно, иду на Московский. Нужно это, Ледовый дворец. Удобно же. Приехал, вышел. Маршрут булырмы? Хәзер бу мәсьәлә мэриядә карала. Ноэль Мәгдиев аңлатканча, җыюның 40 елга урамы буенча пассажирлар агымы әлегә әллә ни зур түгел. Автобуслар бер кайчанда проспект буенча йөрмәгән. Халык моңа күнекмәгән, әмма маршрутның һичшиксез кирәк булуын билгеләп үтте мэр. Тик маршрут транспортының кайчан йөри башлаячагы һаман да билгесез кала. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Оғылы қор, законсыз қор шөплеклері шулай деп аталамы. Шалоларының саны бойынша антирейтингта 2-ші республика башқаласы 1-ші орында. Шәһәрдә күпме санкцияланмаган шөплеклері бар, һәм закон бузучыларга нинди жаза каралганы тулырак алдағы материалыбызда. Шәһәр ел сайын санкцияланмаган кор шөплекләре проблемасы белән очраша. Гыйнвар аенда гына да экологлар законсыз рәвештә 5 шундый урынны ачыклаган. Это район ВСО по улице Тезелеш, на кольце пересечений улиц Моторной и Металлургическая, далее пересечение проспекта КамАЗ и Производственный проезд, район городского кладбища по улице Мензелинский тракт и в районе пединститута под мостом водоохранной зоны реки Челнинка. Белгечләр куркынычсызлык классын билгеләү өчен кар пробалары алды. Хәзер үрнәкләр лабораторияда. Санкцияланмаган шүплекләр буенча мәгълүмат башкарма комитетка җибәрелде. Исегезгә төшерәбез, законсыз кар шүплеге өчен вазифаи затларга 30 мең, ә юридик затларга 100 мең сумга кадәр штраф яный. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Все напольные покрытия в салоне «Мастер Пол». Проектирование и дизайн пола, доставка, качественная укладка и гарантия от 15 лет. Знаем о напольных покрытиях все. «Мастер Пол», торговый центр Королев, 2-й этаж. Телефон 20 04 11. 11 февраля в Набережных Челнах проводится прием врача-офтальмолога из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.